Келесі команда екінші гимназияның замба командасы. Айдагыз қаршы алабыз аларны. Мәктәп мәбәте йөрәкләрне сындыра. Biz bit малайлар, biz de ярата беләбез. Әйдә. Мин укыймын 7-нче сыйныфта. Валентин. Ләкин гашыйк 10-нчы класс кызына. Менә бит. Сиңа дәшәм Давлетшина Регина. Килеп күнче кочагыма. Минем чыпчыгым, кышым. Аның буе метр 62. Кылга шундый. Авырлыгы 42 кило. Воу, нечкә бил. Елмайганда 2 теше җитми. Не монда караңгы? Молочный үсәрләр алар. Менә минем бөтенесе бар. Аның Аның шешем. Матур көрән төстә. Ике күзе, ике океан. Мин колхозчы, ә син пешкән груша. Үзеп алырмын бакчадан. Оу. Дав, Давлетшина Регина. Курчак. Ага. Чишмә кебек синең исемең. Сәлам диеп ВКонтакте сиңа яздым. Бар йокла дип җавап бирдем. Это жестко, братан. Мин бармын. Тик син ялгыз калырсың. Ятим үрдәк кебек елгада. Ярат мине. Диеп үзең килерсең. Ха-ха. Ә мин инде армияда. Юк, братан, кирәкми. Кирәк. Зря син үзеңне шулай тотасың. Минем между прочим буе биологиядан 5 чыга. 3 елдан права алам да, әтинең ладылар булсын миңа кала. На йөрер идең инде, на халяву. Машинада теңдә монда шәһәр буйлап. На шиш сиңа 2-нче елга 25 Валентинка. 8 мартка да беләксез калдың инде. 2 литр спрайт алдым. Үзем ишәм. Һәм инде Регина, in my heart is not place for you. Давлетшина Регина. Әйдә күктән җиргә төшеп бас. Син бит Давлетшина Регина. Ә бу бит старосты. Илназ. Егетнең йөрәген тешләп тикердем.